Саламысыз, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада татарларның кулъязма мирасы. Беренче мең өйрәнәсә дә халыкка әле аның 1000 кайтмагандыр дип уйлыйм мин. Шул берничә йөзе генә әйләнеп кайтты. Үргешебенле авылы тарихы. Үргешебенле дигән исемнәр каян килгән дигән сорау куела. Шул Чебенки елгасы исеменнән алынгандыр да инде безнең авылыбызның исеме. Шигүче рәссам Әлфия Нурахмәтова. Кызлар мәктәптә теләсәгез нишләгез, әйтегез кай булса китте дип, мин мәктәп кайтып шул миләшне язмыйча туктый алмыйм, минем йөрәгем бүген тынычланмый. Көрәшчеләр сәхифәсендә Ильяс Галимов. Ильяс Галимов рәсми ярышларда иң күп җиңүче көрәшче, 34 тапкыр чемпион булып калган кеше. Милләттәшләребез кайсы кыйтгаларга гына юл тотса да иң кадерле әйбер итеп китабын биштәренә салган, язма мирасын саклаган. Әлеге вакытта бу ядкарларны өйрәнү һәм аны халыкка таныту белән Татарстан Республикасының Фәннәр академиясе каршындагы Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институтының Татарстан Республикасы халыкларының тарихи-мәдәни мирасын саклау бүлеге шөгыльләнә. Татарның кулъязма мирасы шактый зур һәм аларның бик күбесе әле өйрәнелмәгән. Моңа безнең төшерү төркемебездә инанып кайтты. Өйрәнелсә дә, беренче мең өйрәнәсә дә халыкка әле аның 1000 кайтмагандыр дип уйлыйм мин. Шул берничә йөзе генә әйләнеп кайтты. Чөнки бит әле аны халыкка кайтарыр өчен эшкәртеп, өйрәнеп, аны хәзерге телгә күчереп, кеше укырлык дәрәҗәгә китерергә кирәк. Әлеге эшне инде совет чорыннан ук алып баралар. 90-нчы елларда аеруча күтәрелеш сизелә. Газета, журналларда 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башында чыккан мәкаләләрне, бастырылган китапларны яңартып чыгара башлыйлар. Ләкин алары да меңнән артмаган. Борынгы кулъязмаларны табу һәм аларны җыю өчен тарихчылар гомер-гомергә авыллар буенча экспедициялар оештырып йөргән. Хәзер дә шулай. Мәсәлән, күптән түгел хәзинә булырлык китап тапканнар. Бер имам үзенең мәчетендә bir кулъязманы күрсәтте. Шундый зур 500-дән артык битле кулъязма иде ул. Аны карагач, өйрәнә торгач, ул безнең галимебез Галимҗан Барудиның хатира дәфтәрләре булып чыкты. Нәкъ менә үлеменә кала 1-2 ел ул аны яза башлаган 20-нче һәм 21-нче елларда. Һәм менә бу аның иң соңгы хатирәләре. Ул хатирәләрендә бик күп кызыклы фактлар урын алган, бик күп яңа материаллар анда. Китапны кулга алуга ук аны тәрҗемә итеп хәзерге татар теленә күчергәннәр һәм 2 томлы итеп бастырып та чыгарганнар. Ләкин китапның оригиналы әле дә шәхси кулларда һәм аны архивка тапшырырга ашыкмыйлар. Халыктан килгән язма мираслар арасында күбесенчә шәхси хатлар, Коръән китаплары, бәйет, мөнәҗәтләр, балалар тәрбиясенә кагылышлы язмалар һәм тормышны җиңеләйтү өчен киңәшләр. Хәзерге телдә әйтсәк, лайфхаклар. Иң зур табыш булды Австрия төрмәсендә bir татар кешесе, татар солдаты 3 бәйет иҗат иткән. Күләмле һәм 2 мөнәҗәт. Китапларга карата сакчыл мөнәсәбәт тә татарларда аеруча игътибарга лаек. Чөнки элек-электән китапны кешеләр укып бетергәч, бер-берсенә биреп торган, бүләктә иткән. Бер кеше икенче кешегә биреп тора да, тегесе пычрата аны. Ниндидер кызыл буяу томызы. Шунда бу китап хуҗасы шундый сүзләр язып куя. Бу ди китапны пычратучыга ди 5 шыбык белән сугар идем дип язып куя. Алар хәтта аңа 40 соңыннан түзмичә 40 шыбык кирәк аңа шундый эш эшләгән өчен дип әйтеп куя. Мондый кулъязмаларның елын билгеләү дә аерым вакыт сорый. Андый язулар без инде аларны палеографик билгеләренә карыйбыз. Кайсы гасыр язуына охшый бу китап дип. Әгәр шулай ук язу билгеләрен ачыклыйбыз. Һәр элекке иске кәгазьләрдә су билгеләре була. Менә шул су билгеләре, водяные знаки дип атала, инде шул су билгеләре буенча без китапны ачыклыйбыз. Кайсы фабрикада чыккан бу кәгазь, һәм менә шушы фабрикалар төрле чорда эшләгән инде. Алар билгеле, кайсы елдан кайсы елга хәтле эшләгәннәре. Менә шулай итеп без аларны ачыклыйбыз. Әлеге язма мирасны хәзер инде интернет челтәрендә дә күрергә мөмкин. Аның өчен аерым сайт, канал булдырганнар. Теләгән кеше аларны кирип укый ала. Соңгы арада интернет язмалар астында калдырган шәрехләмәләр аша да кешеләр үзләрендә булган борынгы язмалар турында белешә башлаганнар. Күп кенә язма мирасны кешеләр тарихчыларга калдырып китә, ләкин аларны саклау да аерым авырлыклар тудыра.
Ул архивларда аларны сакларга тырышалар, ләкин саклау дәрәҗәсе әле мактанырлык түгел. Нинди тиешле чаралар әле бик күрелеп бетелми. Бу инде финанслар белән бәйле, акча белән бәйле инде әлбәттә. Архивка тапшырганнан соң да үзенчәлекле проблемалар туа. Архивка тапшырабыз икән, ул архивта эшкәртелгәнчә хәтле ятачак. Хәтта 10 ел ятырга мөмкин ул материаллар. Чөнки материаллар күп һәм аларны эшкәртеп бетерә алмыйлар. Эшкәртелеп бетмичә, тасвирланмыйча, аны халыкка күрсәтмиләр әле, бирмиләр. Шуңа күрә без үзебезнең архивта җыябыз. Анда да безнең шартлар шулкадәр начар түгел. Тарихыбызга, мирасыбызга битараф булмаган менә шундый кешеләрнең булуы сөендерә. Киләчәктә халкыбызның үз язма мирасына мөнәсәбәте тагы да яхшырсын иде. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Оренбург өлкәсенең Үрге Чебенле авылы татар каргалысыннан аерылып чыккан 40-тан артык авылның берсе. Бу вакыйгага да 265 ел узган. Ул Сакмар районында урнашкан икенче зур татар авылы санала. Оренбург өлкәсе саласының тарихы һәм тарихчылары хакында киләсе сюжетта. 18 гасыр уртасында татар каргалысыннан күчеп килүчеләргә тирә-ягында куе урманнары, балыклы күлләре, иген-игерлек кырлары булган җирләр ниятләүчеләргә ошаган һәм яшәү өчен уңайлы булыр дип табылган. Түбән Чебенле, Үрге Чебенле дигән исемнәр каян килгән дигән сорау куела. Инде менә мәгълүматларга таянып, Рәшит абыйның әйткәннәре буенча дөресрәк булыр. Украинка белән Григорьевка авыллары буенда Түбән Чебенлегә карата Чебенка елгасы чыга. Шул Чебенка елгасы исеменнән алынгандыр да инде безнең авылыбызның исеме. Нур Хусаиновның төбәк тарихы белән кызыксынуы укытучысы Рәшит Искандаров белән бәйле. Рәшит Искандаров, минем укытучым, тарихчы тарафыннан музей булдырганнан бирле, без инде шушы эшкә тугры күп еллар авылыбызның музейына бергәләп бөтен мәктәп балалары, авыл халкы ярдәме белән гомер бакый тапкан әйберләрне җыйнап китереп йөрдек. Менә шул традиция мин инде авылдан хәзер Оренбург шәһәрендә яшәсәм дә, һаман шушы традиция продолжаться итә. Без мөмкинчелек булган тиңелте элемтәбезне эзмибез. Авыл тарихы музее мәктәп бинасында урнашкан. Документалистика музей булдыруда төп таяныч. Авылның, районның, якташларының тарихы, фотосурәтләр, шәхси әйберләр, архив мәгълүматлар, буларның күбесен башка урыннарда күрмәскә дә мөмкин. Музей экспонатларын күп еллар барышында мәктәп мөдире булып эшләүче тарихчы Рәшит Искандаров гомере буе җыя. Ул Сакмар районының мактаулы гражданины. Шулай ук ул Оренбург төбәгенең татар авыллары тарихын өйрәнүче буларак та билгеле. Укучыларга ул Нижние и Верхние Чебенки, Сейтов Посад, Наши корни, Оренбургские татары һәм күп санлы язмалар авторы буларак таныш. Укучысы да укытучысыннан калышмый, ул аның эшен дәвам итә. Нур Хусаинов соңгы вакытта табылган яңа экспонатлар иясе. Алар арасында әйтеп үтәсе килә, менә Коран имләсе белән эшләнгән шундый күкрәкчәләрне, аятлар, Коран аятлары, аларның тикшертәсе бар. Закир Рамиевны каршы алганда монда, бия сауганда, Үрге Чебенле байлары. Алар аны менә шундый матур тарантаста килер микән, ияргә атланып килер микән дип көтәләр. Менә бу тизгенгә караганда инде без әйтәбез. Үрге Чебенле байының ияренең тизгене түгел микән бу? 2014 елда чираттагы һәйкәл урнаштыру идея авторлары да Рәшит Искандаров белән Нур Хусаинов була. Җир эшкәрткән крестьян халкын күтәргән монументлар сирәктер. Игенче һөнәрен зур дәрәҗәгә күтәрә алганнарга һәм сугыш чорларында кырда эшләгән үсмер сабыйлар белән хатын-кызларга да иде бу һәйкәл. Эш класс беткәнен, урамда йөргән киемем миңа бригадир истәгә эшкә чыгасың диде. Шул киемне убыстыкларга чыгып киттем. Укымадым да, не булып калдым. 20 yaşında кияүгә чыктым. 3 кызым бар, шулар тәрбиясендә утырам, Аллага шөкер, шулар карый инде мине. Медалларым да бар. Соңгы елларда кайда эшләдегез? Мин Бухарелдә 36 ел эшләдем, колхозда 47 ел эшләдем. Әлбәттә, барысы да Үрге Чебенледә уңай гына бармый. Авылның авыр шишелешле проблемасы да юк түгел. Бар. Ул хакта киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Татарлар. Кайгылы хәбәр. Татар халкы өчен зур югалту, милләт улам.
Адыгея Республикасының Дуслык Тотар җәмгыяте рәисе, Адыгея Республикасының от казанган табибы Алям Шахиула Ильясов вафат. Якыннарының һәм туганнарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Татарлар булса да, аз безнең регионда, мәктәбебез дә бар, музеебыз да бар, ансамблебыз да бар. То есть укибыз да, биибыз да все. Кроме этого, без адыгча сөйлибез әлдә, урысча, адыгча, татарча. Үзебез без татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Шигүче рәссам Әлфия Нурахмәтова. Кызлар мәктәп теләсәгез нишләгез, әйтегез кай булса китте дип, мин мәктәп кайтып шул миләшне язмыйча туктый алмыйм, мәктәп минем җөрәгем бүген тынычланмый. Көрәшчеләр сәхифәсендә Ильяс Галимов. Ильяс Галимов рәсми ярышларда иң күп җиңүче көрәшче, 34 тапкыр чемпион булып калган кеше. Татар элек-электән кул эшләренә оста булган. Матурлыкны күрә белеп, аны төрле кәгазьләргә, тукымаларга төшергән. Халкыбызның асыл вәкилләре хәзердә безнең мирасны, нәфис үрнәкләребезне кайтарырга омтыла. Әйтик, Аксубай районында яшәүче Әлфия Нурахмәтова колак сыман шигү белән шөгыльләнә. Бу нәкъ менә Казан татарларына хас шигү. Шуңа өстәп, ул әле Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы да. Матурлык тудыручы ханым турында тулырак киләсе сюжетта. Нигездә табигать күренешләре. Алар төрле сәяхәтләр вакытында да, хәтта эшкә барышлый да туа. Кискене эшкә бар алдынан иртәбәр шундый матур кояш чыкты. Менә шушы миләшләр кискене кызарган вакыт, алар менә янып тора инде менә, янып тора. Карап торам, эшкә барга бит. Эшкә вакыты. Юк тизрәк, эшкә бардым, утырдым бер жарты саат эштә утырдым, утыра алмыйм урынымда. Кызлар мәктәп теләсәгез нишләгез, әйтегез кай булса китте дип, мин мәктәп кайтып шул миләшне язмыйча туктый алмыйм, мәктәп минем җөрәгем бүген тынычланмый. Кайта да 2 сәгать эчендә әлеге картинаны ясап куя. Гомумән, илһам килсә, аны кәгазьгә төшермичә тынычлана алмый. Ә инде рәсемне ясагач, үзенә рухи язык, канәгатьләнү хисе ала. Син менә җирисең, менә эшкә барасың, кайтасың, син уже эштә туа, менә нәрсәләр нидер, 1-2 ай может бер җиргә, 1 ай җиргә эшендә туа, аны ничектер эшләргә. Вакыт юк. Ана шундый ачуланасың бөтен кешегә. Бөтен кешегә ачуланасың, шунларга мәтән вакыт таба алмыйм, ул чыга, эштән чыга, аны бит инде чыгарга кирәк. Шуннан утырып рәхәтләнеп ясагач, шундый рәхәт булып китә. Мәктәптә редколлегиядә тора, рәсем түгәрәгенә йөри. Укытучы булам дип хыялланып Лениногорск педагогия училищесының рәсем сызым бүлегенә керә. Аннан Чаллы педагогия университетында белем ала. 15 ел сәнгать училищесында балалар укыта. Шул вакытта аның башына бер идея килә. Аксубай районы чишмәләргә бай. Алар 100дән артык. Һәрберсенең риваятләре бар. Шуларны рәсемнәр ярдәмендә җыярга уйлый. Үзем генә рәсем ясарга булмадым. Үзем дә рәссам бит инде. Үзем дә аларга иллюстрация ясый аларым. Шушы балаларда шушы ярату хисе уятыр өчен, аларда үзенең табигатына, үзенең тарихына, үзенең туган якларына мәхәббәт уятыр өчен, горурлану хисе уятыр өчен, шулар белән бергәләшеп рәсемнәр ясадык. Аларна инде бик матур рәсемнәр килеп чыкты. Бу рәсемнәр белән Аксубайда, аннан Казанның Сынлы сәнгать музеенда күргәзмә ясыйлар. Соңрак алар Бөек Ефәк юлы буйлап дигән китапка туплана. Әлфия Нурахмәтова да идеяләр ташып тора. Аксубайның мәчетләре белән тирәнтен кызыксына, аларны өйрәнә, тарихларын барлый. Бу яңа проект башларга нигез була. 3 тарихи мәчетебез генә бар безнең, менә Яңа Ибрай авылының 100 еллык мәчетебез таш, аннан иске адәм суның һәм инде яңа үзенең сакланган агач, шулай ук тарихи мәчете, 100 еллык мәчетебез бар. Шулай акварель буяулар белән тахталар мәчетенә күрәс әбем Татарстан шәлесенең кичке азан дип әйтеп куштым шушы эшкә менә күрәсем шулай. Аксубайда 28 мәчет бар, шуларның бөтенесен диярлек кәгазьдә сурәтли. Аларны бер буклетка җыярга планлаштыра. Әлфия Нурахмәтованың иҗат җимешләре белән халык та хозурлана алган. Казан, Лениногорск, Чистай, Норлатта күргәзмәләре уза.
Әлфия Нурахматова 7 ел элек шигу белән шөгыльләнә башлый. Колаксыман шигуны үз итә. 19 гасыр ахыры 20 йөз башында татар әбиләре үзләренең камзулларын, калфакларын, мендәрләрен шулай бизәгәннәр. Элек тукымалар булмаган, кичкенә кисәк тукымаларын аларын саклап ятып, аларны инде шушы ефектен элек эшләнелгән. Ефект тукымалардан һәрбер айрым эшләп, шушы тукымадан бик матур итеп менә шулай ясаганнар. Менә бу сумочканы, ул бит хәзер бу современныйга күчкәндә, менә шулай итеп менә һәрбер кылаган, кылак шуңа күрә исемедән кылаксыман шигү, шулардан җыела. Ул шиккән калфаклар, букчалар хәзер дә рәхәтләнеп кулланырлык. Кая барса да фотосурәткә төшерәләр, кызыксыналар икән. Кылаксыман шигү белән шөгыльләнүчеләр сирәк. Ә мирасыбызны кайтару мөһим ди Әлфия Нурахматова. Шушы өйрәнгәнеме, белгәнеме башка буыннарга да бирер өчен мин безнең Аксубай төбәк өйрәнү музеенда остаханәләр оештырам. Шу остаханәләрдә алалар да килә, яшь кызлар да килә. Аларда кызыксыну уятыр өчен һәм инде үзләренә иң баштан башлый шул рушка ясаудан. Шигүле эшләрен еш кына бүләк итә икән. Алар 100дән артык музейда бар. Заказ да ясыйлар. Мисал өчен, Казан бию ансамбле костюмнары өчен 16 пар чәчәк чиккән. Хәзер 1 метр күләмендә калфак формасында милли панно әзерли. Ул сентябрьдә Мәскәүдә ТССР-га багышланган күргәзмәдә тәкъдим ителәчәк. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Аксубай районы. Рәсми ярышларда иң күп җиңүче көрәшче, 34 тапкыр чемпион булып калган кеше. Сүзебез легенда Ильяс Самат улы Галимов турында. Көрәшчеләр сәхифәсенең бүгенге чыгарылышы аның якты истәлегенә багышлана. Ильяс Самат улы Галимов, спорт хөкемдары 2015 елда Билбау көрәше буенча дөнья чемпионы. 7 тапкыр Татарстан, 9 мәртәбә Россия чемпионы, 9 тапкыр Муса Җәлил турниры җиңүчесе. Әлмәт Сабантуеның 12, Чирмешән Сабантуеның 4, Чистай Сабантуеның 1 тапкыры баш батыры. Самара, Тольятти, Казан шәһәре Сабантуйларының баш батыры. 2010 елда Ижау шәһәрендә үткән федераль Сабантуйның баш батыры. Россиянең спорт мастеры, Татарстанның атказанган спорт остасы. 2017 елда Татарстанның ел спортчысы, Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордена иясе. Ул 17 яшеннән башлап мәйданда бары 2017 елда гына спорт карьерасын тәмамлавын игълан иткән иде. Шул вакыт дәвамында көрәшчеләр алырга мөмкин булган барлык исемнәрне, җиңүләрне дә яулый. Ильяс Галимов рәсми ярышларда иң күп җиңүче көрәшче, 34 тапкыр чемпион булып калган кеше. Чистага җиңү аның тормыш девизы була. Ильяс Галимов 1976 елның 2 ноябрендә Лениногорск районында туа. Бала чагы Чирмешән районының Туймәт авылында уза. Көрәш белән Чистай совхоз техникумында укыганда шөгыльләнә башлый. Ул вакытта аны үзенә тренер Әдип Нуруллин чакырып ала. 4-5 елдан нәтиҗәләр дә күрсәтә башлый. 2007 елда Чирмешән районына тренер булып кайта. Әлмәт якларында төпләнүенә шул ук көрәш сәбәпче була. Ильяс Галимовны инде нәрсә әйтергә без беренче тапкыр күрдек аны Заинскийда Муса Җәлил президент үткәрелде. Ул килгән Чистопол шәһәр өчен көрәшергә. Шуннан бирле без аны беләбез инде. Аның авылдашы, якын дусты, бергә үскән Вагизов Рамил безнең спортзалда заниматься итә ул вакытта. Аннар шул Вагизов Рамил аны Чистополны техникумын бетергәч, Галимов Ильясны чакырып китерде безнең Әлмәткә инде. Һәр эштә дә остаз кирәк. Әлмәттә ул данлыклы тренер Салават Юсупов та шөгыльләнә. Көрәштә танылу алуы да шул чорда башланып китә. Салават Ибрахим улы Юсупов, милли көрәш һәм гер күтәрү буенча Россиянең спорт остасы, Үзбәкстанның спорт остасы, милли көрәштән Татарстанның 3 тапкыр чемпионы, 1 тапкыр Россия чемпионы, Әлмәт Сабантуеның 5 тапкыр батыры. 1986 елда Самара шәһәренең баш батыры, Татарстанның атказанган тренеры, Татарстанның атказанган спорт остасы.
Я сразу сказал, что от него будет хороший борец. Яхшы көрәшче буласын алдан ук әйттем. Ул бик тырыш иде. Алны-ялны белмәде. Футбол, йөзү буенча да алда була ул. Кыскасы, Ильяс Галимов һәр спорт түрендә һәр яктан җитез булуы белән аерылып торган. 85 килограмм авырлыктан 130-га кадәр үлчәүдә бил алыша. 85 килограммны яшь малай сикереп шпагат утырадыр. Аңа сокланып карыйдыр. Ну, ул инде шул без бит инде ул вакытта Ильяс Билалов инде Ильяс Галимовны шулай каверда соғып чыгаргандыр инде, какой-то ярыш булды инде бу. Рамилне мен тутканмындыр инде. Алар чыкканда да икесе утыралар ди шулай торып раздевалкада. Безнең Хамид исемле егет кергән инде. Кайгырма дип берсе-берсенә әйтгән. Менә 1-2 елдан алар тәрәзәдән карап торачак, без монда көрәшәчәкбез дип. Менә шулай итеп, улар утырып чыкканда алар киләчәк турында уйлый торган, омтылыш белән менә шулай итеп, biz җиңәргә тиеш, biz көчле булырга тиеш, biz артка чигенергә тиеш дигән кешеләр түгел, именно Ильяс ул һәрвакыт алга омтылды. Көрәш биографиясендә 50 автомобиль, әтәкәләренең соны түгел генә билгеле дә түгел. Аның хакында җанатарлары ул келәмдә сөйләшми, көрәшә генә иде ди. Киң күңелле булуы да сер түгел. Монда менә 1-2 мәртәбә Әлмәт Сабантуеннан утырда чагында Әлмәт Сабантуен калдырып китте, ул бүтән районнарда көрәшәм, Әлмәттә менә бүтән егетләр алсын дип. Ул подряд берсенә дә бирмичә бу Сабантуенда батыр калырга мөмкинлеге бар иде аның. Но 3-4 ел ул шул Сабантуеннан китеп, бүтән районнарга барып көрәште. Анда машина да бәләкәрәк булгандыр. Бер ара Әлмәт көрәш федерациясенең башкарма директоры вазифасын үти. Спорттан киткәч бизнес белән шөгыльләнә башлый. Көрәш легендаларын туплый. Аларны яшьләргә үрнәк итеп күрсәтә. Экрандагы менә бу видеолар көрәш легендалары очрашкан мәҗлестән. Соңгы интервьюны Галимов шунда бирә. Үзем инде мен көрәшкә киткәндә һәр 2 ел. Ләкин шундый менә барыбер хис калды һәм ул барачакта инде менә шундый безнең көрәшчеләрне, легенда көрәшчеләрне җыелып бергә август айында менә шул тәкәләр шурпаларын ашап һәм тагын да үзебезнең дуслыкны ныклаштыру нигезеннән җыелган менә бу табын инде ул. Ильяс Галимов 2020 елның 3 июнендә арабыздан китте. Ширмешән районының Туймәт авылында җирләнгән. Батырлар даны мәңгелек. Көн күрке кояш, күңел күрке уйлар диләр. Бер-беребезгә яхшы теләктә булыйк, милләттәшләр. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.